Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум. Азиздин кардашларым, һәр берегезгә Аллаһ Тәгаләнең шиксез сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Без ризыкларны һаман киңәйтәбез. Раббим безгә киң ризыклар, бәхет, сәгадәт бирсен. Кыямәт көнендә дә Аллаһның рәхмәте илә җәннәтләренә кирип, җәһәннәм газапларыннан котылырга насыйп итсен. Ризыкларны киңәйтү сәбәбе тәүбә һәм истигъфар. Бүген иншалла шул хакта сөйләшербез. Аллаһ Тәгаләнең Әл-Әғраф сүрәсе 96-нчы аятта шундый сүзләре бар. Без ул сүзләрне китергән идек, исебезгә төшереп китәм. Вәләү анна әһләл қура аману ваттақау. Әгәр дә авылларда, моңа күрә инде шәһәрләрдә яшәүчеләр, авылларда яшәүчеләр миңа иман китерсәләр, барлыгыма, берлегемә һәм миңа гөнаһ кылудан саклансалар, Аллаһ Тәгалә әйтә, лафатахна, аларга һич шиксез ачар идек бәрәкәти минәс самаи вал ард. Күктә булган бәрәкәт капкаларын һәм җирдә булган бәрәкәт капкаларын ачар идек ди. Вәләкин кәззәбу, ләкин алар хакыйкатьне ялган диделәр. فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Һәм без аларны кылган гынахлары сәбәпле тоттык ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, тотып алдык, ягъни газапка тарттык ди. Аллаһның нигъмәтләре шиксез. Аның байлыгы белән хазинәләре тулган. Үзе Аллаһ юмартларның юмарты һәм рәхимле. Әмма нигә Аллаһ һәр беребезгә җитәрлек итеп бирми? Кешегә киләсе нигъмәтнең юлына шушы нигъмәт чыгып китә, әмма кешегә барып ирешми, чөнки юлга шушы кешенең кылган гынахлары чыгып баса. Менә шушы таш кебек, агач кебек, кыйма кебек чыгып баса да, ризыклар шуларга бәрелеп безгә ирешә алмыйлар. Сәубән исемле сахаба, Аллаһ оннан разый булсын, мин үз кулагым белән ишеттем ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның шундый сүзләрен. Ул әйткән: язмышны дугадан башка нәрсә үзгәртмәс ди. Ягъни дуга кылсаң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, хәтта язмышың үзгәрер ди. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб дуга кылган: "Я Раббым, мине бәхетле итеп язган булсаң, Я Раббым, мине бәхетсез дип язган булсаң, сөрттә бәхетле дип яз" дигән. Ягъни дуга кылганда ишекне әйбәтләп шакырга кирәк. "И Раббым, бирсәң әйбәт булыр инде, бирмәсәң юк, алай дуга кабул булмый." Шуңа күрә язмышны дугадан башка нәрсә үзгәртмәс. Гомерне изгелектән башка нәрсә озынайтмас, арттырмас. Һәм кешенең кылган гынахы аны ризыгыннан мәхрүм итә дигән. Әйе, адәм баласы үзенең кылган явыз эшләре белән үзен мәхрүм итә бәхеттән, киң ризыктан, бәрәкәтле маллардан. Менә монда, газиз дусларым, безгә бер кагыйдәне аңларга һәм истә тотырга кирәк. Кеше нинди генә изгелек кылса да, ул аның файдасын күрә бу дөньяда һәм ахирәттә. Юк шундый изгелек, аның файдасы ахирәттә генә килә. Мәсәлән, кемдер әйтә икән: "Менә мин намаз укыйм, ураза тотам, әмма бу эшләрнең файдасын мин ахирәттә, кыямәттә генә күрәчәкмен" дип әйтә икән, ул кеше ялгыша, ул кеше саташа. Юк. Аллаһ куйган канун, аны беркем үзгәртә алмый. Адәм баласы нинди генә бу дөньяда хәерле, файдалы эшләр эшләсә, ул аны беренчедән файдасын үзе күрә. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? "Лаха ма касабат ва алейха мактасабат" диде. Нинди генә җан иясе изгелек кылса да, изгелеге үзенә ди кайта, нинди генә җан иясе явызлык кылса да, үз башына әйләнеп кайта ди. Шуңа күрә кеше изгелекне беренче чиратта ул үзе өчен эшли. Шуңа күрә нинди генә изгелек кылсак та, бу дөньяда аның куанышы. 5 вакыт намаз укуларында, тоткан уразаларыбызның да, биргән садакаларыбызның да, хаҗ кылу, аларның бөтенесенең куанышы, шатлыгы бу дөньяда да кайта һәм ахирәттә дә булачак. Һәм нәкъ шулай адәм баласы нинди генә явыз, бузык эш кылмасын, аның ачы җимеше, аның бәләсе, аның хәсрәте кайта бу дөньяда да, кайта ахирәттә дә.
Менә бу зур кагыйдә, моны онытырга ярамый. Шуңа күрә дөньялыкта кеше башына килә торган бик күп бәла казалар, кайгы хәсрәтләр аның үз куллары белән кылган гынахлары сәбәпле килә. Моңа дәлил Шура сүрәсенең 30-нчы аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум." Сезнең өстегезгә нинди генә авырлыклар килмәсен, любое несчастье, которое вас постигает, дип килә, фабима касабат айдикум, это результат деяний ваших рук, ягъни бу сезнең үз кулларыгыз белән кәсеп иткәннең нәтиҗәсе ди. Кәсеп иткәннең нәтиҗәсе ди. Һәм карагыз, аятның ахырында нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яъфу ан кафир" ди. Әле Аллаһ сезгә күбесен гафу итеп бара ди. Аллаһ вам многое прощает ди. Шуңа күрә менә бу ахыры нәрсәне аңлата? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әле күп әйберне, менә мәсәлән без әйтәбез бит, әле мин кай вакыт кемнедер сүккәндә, арышканда без әйтәбез, әле мин күбесенә күз йомып киләм дибез. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ул әле күбесен кичереп килә. Әгәр дә бөтенесен дә безгә кире җибәреп торса, инде башыбыз бәладән чыкмас иде, чөнки кылган гынахларыбыз җәмәгать чыннан да бик күп. Алар онытыла, аларга күбесенә без игътибар бирмибез һәм менә кешеләр арасында кем үзен гынахсыз дип уйлый, ул арадан иң гынахлы кеше. Ни өчен? Чөнки аның гынахлары шул кадәр күп, хәтта күзләре сукрайган. Күңел күзе аның сукрайган, ул гынахларын күрми. Шуңа күрә дин юлына килгәч, дин юлына баскач, Аллаһ Тәгаләгә якынайган сайын иң беренче халәт үзеңнең изге икәнеңне түгел, үзеңнең гынахлы икәнен аңлыйсың. Үзеңнең ни кадәр гынахлы икәнен аңлыйсың. Шуңа күрә гынахларыңны тану өчен бик күп иман һәм кешегә Аллаһка якынаю кирәк. Әгәр дә гынахлар сәбәпле кешенең ризыгы киселсә, тормыш бәрәкәте китсә, димәк, ул ризыкларны кирдән кайтару өчен, ул кулдан ышкынган тормыш бәрәкәтен, күңел тынычлыгын, җан рәхәтен кире кайтару, булдыру өчен нишләргә кирәк? Ул гынахлардан арынырга кирәк. Шуңа күрә адәм баласы кайта Аллаһ Тәгаләгә. Ялгышса да, абынса да, хатага гынахка чумса да, ул шушы гынахасын аңлап, үзенең ялгыш юлда икәнен белеп, танып, Аллаһ Тәгаләгә башын иеп кайта. Менә бу тәүбә дип атала. Тәүбә, ягъни кайту Аллаһ Тәгаләгә. Һәм нишли? Хаталардан гафу үтенә. Әлхәмдүлилләh, Раббыбыз гафу итүче, безнең кимчелек хаталарыбызны ярлыкаучыдыр. Зумара сүрәсе 53-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ди, әйтти. Кешеләргә җиткер минем сүзләремне ди. Я ибадияллазина асрафу аля анфусихим." Эй, үз-үзләренә каршы исраф кылган, ягъни зарарлы гамәлләр кылучы кылларым ди. Аллаһ Тәгалә инде берничә дәрес моны өйрәнәбез. Аллаһ Тәгалә кылларым ди, бәндәләрем ди. Ягъни үз-үзләренә каршы зарар кылучы кылларым ди. Бу нәрсәне аңлата? Кеше әйткәнебезчә нинди генә гынах кылса да, ул беренче чиратта ул гынахны үзенә карата кыла. Хәтта кемгәдер нахакка кул күтәрүче, ул иң беренче үзе каршы бара, чөнки Аллаһ Тәгалә кемнедер рәнҗеткән өчен аның тормышын җимерә, аның үзенә кире кайтара. Кемнеңдер шыпырт кына малына кул сузучы, кемнедер алдаучы, кемнедер рәнҗетүче, ул үзенә каршы бара. Ни өчен? Чөнки аның гынахасы үз башына кайта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гынах кылучылар турында үзләренә каршы зарар кылучы кылларым ди. Ягъни эй гынахка чумучылар ди, ла тaqnatu мин рахматиллах, Аллаһның рәхмәтеннән өмитегезне үзмәгез ди. Карагыз. Аллаһ бит монда изге бәндәләренә мөрәҗәгать итми. Эй гынахлы бәндәләрем ди. Эй гынахка чумучылар ди. Кешеләр нинди генә гынахка чуммыйлар. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Башыгыз бетте инде. Булды сез хәсрәттә дими. Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Минем рәхмәтемнән өмитемне үзмәгез ди." Юк, сиңа да минем рәхмәтем була. Сиңа да минем рәхмәтем була. Сиңа да була ди. Шуңа күрә нәрсә? Инналлаһа ягфиру зунуба җамиан. Аллаһ бар гынахларны кичерә ди. Әгәр дә адәм баласы шушы гынахасыннан туктаса, гынахадан туктамыйча тәүбә итүнең файдасы, ул тәүбә түгел. Ул тәүбә түгел. Мәсәлән,
Bir кеше гомер буе әйбер урлап яшады. Көннәрдән bir көнне ул шушы гынахасын аңлап туктарга булды. Аңламаса ул туктамас иде. Шуңа күрә иң беренче тәүбә башлана калыптә, ул аңларга тиеш, туктады, бу бит дөрес түгел дип. Бу бит кеше малын алу, ул хәерле эш түгел дип ул аңларга тиеш. Ул үкенергә тиеш. Һәм нәрсә? Бу гынахтан туктарга тиеш. Мәсәлән, бер "Эй Раббым, мине кичер инде, гафу ит инде. Кичә генә бер бабайның бакчасыннан әйбер урлаган идем, әмма уенда инде нәрсә 2 көннән тагын бер әбинең нәрсәсендә урлап кайту, чөнки күзе төшкән иде." Юк, дөрес түгел. Кеше киселергә тиеш. Кеше ул гынахасыннан туктарга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгаләдән гафу итеп сорарга тиеш. Инналлаһа ягфиру зунуба җамиган. Аллаһ барча гынахларны кичерә. Иннаху хувал гафурур рахим. Чөнки Аллаһ гафу итүче һәм рәхимледер ди. Зумара сурәсе 53-нче аят. Менә шулай итеп җәмәгать, гынахлар бар. Әмма ләкин ул гынахлардан тәүбә итәргә кирәк. Алардан төзәлергә, алардан китәргә кирәк. Һәм без гынахлардан киткән сайын, теге безнең юлыбызда яткан ташлар юкка чыгачак һәм ризык, бәхет, бәрәкәт шул ташлар арасыннан безгә килеп ирешәчәк. Гынахлар кимегән сайын бәрәкәт, куаныч артканнан арта барачак. Әлегелектән бигрәк тә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында, халифалар вакытында кешеләргә килә торган зур бәлаләрнең берсе корылык бәласе булды. Шулай бит инде. Чөнки басуларда игеннәр кипсә, кырыса, бакчада ризыклар кипсә, кырыса, ул инде үсемлекләр кырыса, ул зур бәла иде. Исламда бар истисқа дигән әйбер, безнең мәзһәбтә инде дуга кылу, яңгыр сорап дуга кылу далага чыгып, кайбер мәзһәбләрдә хәтта намаз укыйлар, истисқа намазын. Һәм менә шундый бер корылык вакыты килгәч, Гомар ибн Хаттаб халифа була. Сөйкле пәйгамбәребездән соң бит инде Абу Бәкр кала, Абу Бәкрдән соң Гомар. Корылык килә. Һәм Гомар ибн Хаттаб халифа буларак инде халыкны җыеп истисқага чыгалар. Ләкин Гомар ибн Хаттаб кулларын күтәреп дуга кылганда, сөйкле пәйгамбәребез истисқада шул кадәр кулын күтәргән булган, сузып, хәтта аның җилкәсендәге шапаны төшеп китә торган булган. Ягъни нык сораган Аллаһ Тәгаләдән. Һәм Гомар ибн Хаттаб кулларын күтәреп яңгыр сораганда, ләм-мим авызын ачып яңгыр турында бер сүз әйтми. Ул истигъфар кыла башлый. Тәүбә ул Аллаһ Тәгаләгә кайту дидек, гынахтан үкенеп тукталу һәм Аллаһтан гафу сорау дидек. Истигъфар ул инде тәүбәнең бер өлеше. Чөнки безнең бит темабыз бүген тәүбә һәм истигъфар. Истигъфар ул астагфирулла дип әйтү. Ләкин бездә инде халыкта нәрсәгәдер гаҗәпләнсәк, аптырасак, астагфирулла дип кай вакыт шаяруга да китә инде, Раббым безне кичерсен. Астагфирулла дигән сүз мин Аллаһтан гафу сорыйм дигәнне аңлата. Астагфиру мин гафу сорыйм кемнән? Аллаһтан. Шуңа күрә Раббым мине гафу ит дигән сүз. Гомар ибн Хаттаб дуга кыла истисқада, эй Раббым безне кичер, без гынахлы, безне гафу ит дип, узак итеп истигъфар кыла да, халыкны җыеп кайтып китә. Шыбырдап яңгыр ява. Аллаһ Тәгалә мул яңгырлар җибәрә, әлхәмдүлилләh истисқалары кабул була. Ләкин бит истисқа сүзенең мәгънәсе дә Аллаһтан су сорау. Аллаһыдан яңгыр сорау. Һәм кайбер кешеләр аптырап киләләр. Әй әмиребез ди, Гомар ибн Хаттаб әмир була бит инде ул вакытта. Син ди истисқа вакытында Аллаһтан бер сүз яңгыр турында әйтмәдең ди. Аллаһ безгә яңгыр бирде ди. Моның хикмәте нәрсәдә дигәч, Гомар ибн Хаттаб әйтә, мин күкләрдән ди яңгырларны җәлеп итә торган, яңгырларны китерә торган әйбер сорадым ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең аятларын укый, Нух сүрәсенең 10-нчы аяты, монда Нух алейхиссаламның сүзе килә. Фақулту стагфиру раббакум. Нух алейхиссалам әйтә, Раббым ди, мин халкыма әйттем ди, истагфиру раббакум. Ягъни Раббыгыздан истигъфар кылып сорагыз, гафу итегез гынахларыгыз өчен. Әгәр иннаху кана гаффара, Аллаһ гафу итүче булды. Әгәр дә Аллаһ сезне гафу итсә, юрсили самаа алейкум мидрара, ул сезгә күкләрдән мул итеп яңгырлар яудырачак ди. Ягъни Аллаһыдан гынахларыгызны гафу итүен сорагыз. Әгәр ул гафу итүче, әгәр дә ул сезне кичерсә, нәрсә күктән яңгырларны мул итеп яудырачак ди. Нух сүрәсе 10-нчы аят. Димәк, кай вакыт
сұрысы әйбіріңні сұрамыйша гына ул әйбірні китерә торган истигъфар эшләсәң дә Аллаһ Тәгалә кабул итә. Шуннан да җәмәгать, менә бу Гомәр кыйссасы да безгә зур бер үрнәк булып тора. Менә без бит кул күтәреп дуга кылганда, әйдәгез әле үзебезгә сорау бирик. Безнең дугабызның күпчелек өлеше нәрсәдә үтә? Иң беренче, иң дөресе, без әлхәмдүлиллаһ дип Аллаһка шөкер итәргә тиеш. Аннарысын сөйкле пәйгамбәребезгә салават әйтергә тиеш, чөнки салават дуганың канаты. Аллаһка шөкер итмәсәң, Аллаһ бирми сиңа, моның турында сөйләштек. Шуңа күрә бүген нәрсәдер өмет итсәң, Аллаһыдан кичә нәрсәдер алгансың икән, шуның өчен рәхмәт әйт дидек. Аннарысын сөйкле пәйгамбәребезгә салават әйт, Аллаһумма салли галә Мухаммад вассалату вассалам галә расулиллаһ дип. Чөнки сөйкле пәйгамбәребезнең хакын үтәмәсәк, Аллаһ безнең дугабызны кабул итмәскә мөмкин. Шуңа күрә пәйгамбәребезгә дуга, аннарысын әйе сорыйбыз: иман, җәннәт, саулык, сәламәтлек, кемгәдер яңа машина кирәк, кемгәдер яңа йорт кирәк, кемгәдер хатын кирәк, ир кирәк, бала кирәк, тегесе кирәк. Әлбәттә, без инде тизрәк моңзарларыбызны атап чыгарга тырышабыз, берсе дә калмасын дип борчылабыз. Ләкин карагыз, Гомәр ибн Хаттаб авызын ачып яңгыр дигән сүзне әйтмәде, яңгыр килде. Аларга нәрсә кирәк? Яңгыр кирәк. Гомәр карады, яңгырны нәрсә туктата? Кешеләрнең гөнаһлары туктата. Нигә кырлык килгән? Димәк, кешеләр гөнаһта. Әгәр дә ул аңлады, әгәр дә Аллаһ гөнаһларны кичерсә, димәк, ул яңгыр үзе киләчәк. Ул инде күптән ишек шакый, ләкин аңа ачмыйлар безнең гөнаһлар. Өелгән ишекне ача алмый. Димәк, Аллаһ гөнаһларны паклый икән, яңгыр үзе килә. Әлхәмдүлиллаһ. Ләммим яңгыр турында әйтмәде, яңгыр килде. Шуңа күрә дугада зур урынны бирергә кирәк: Раббым, мине гафу ит дигән сүзгә. Я Раббым, син гөнаһларны гафу ит. Я Раббым, мин синең җиреңдә яшәп тә, синең кояшың астында яшәп тә, син биргән суларны эчеп, син биргән ризыкларны ашап, син биргән күз, аяк, кул, көне-төне синең нигъмәттә яшәп тә, я Раббым, ул нигъмәтләреңә рәхмәт әйтергә дә онытам. Күпме гөнаһларга чумабыз. Раббым, син гөнаһларны гафу итүче, кичер безне, гафу ит. Зурысында, кечесендә, элек кылганында, хәзер кылганында, күрсәтеп кылганында, яшереп кылганында, хәтта Раббым, үзем белми калган, әмма син белгән һәрбер гөнаһны кичер дип күп урынны бирергә кирәк истигъфарга. Әлхәмдүлиллаһ. Әгәр дә Аллаһ гөнаһларыбызны кичерсә, теге ишек шакучы ризыклар, ишек ачыла, ризыклар керәчәк. Яумаган яңгырлар явачак. Килмәгән мал-мөлкәт сиңа үзе киләчәк, Аллаһның рәхмәте белән, чөнки гөнаһларың аларны туктатып тора иде. Һәм менә моңа яна бер мисал китерәсем килә Хасанул Басридан. Хасанул Басри, аның турында инде дәресләребездә сөйләштек. Ул сахабалардан соң табигиннар буынында зур галим була. Хасанул Басрига бик күп кешеләр сораулар белән килә торган булганнар. Һәм көннәрдән бер көнне ул шулай шәкертләре белән утырганда бер кеше килә. Бер кеше килә һәм зарлана башлый: яңгыр яумый дип. Ягъни яңгыр яумый, нәрсә эшләргә кырлык. Һәм Хасанул Басри әйтә: истигъфириллаһ дип. Син ди Аллаһка истигъфар кыл ди. Әйт астагфирулла дип, Аллаһтан гафу үтен ди. Шуннан монсы китеп бара. Икенче берәү килеп әйтә: менә ди ышанычка ялгап яшим ди, әҗәтләрем ди, гаиләмне тарталмыйм ди, акчам юк ди. Дуга кылалы ди, Аллаһ миңа байлык, бәрәкәт бирсен. Ул әйтә: истигъфар кыл ди. Аллаһтан сора, гафу үтен ди, бар ди. Шуннан соң икенчесенә дә шулай җавап бирә. Өченчесе килә. Шуннан соң әйтә: менә ди иләнгән идем ди, гаиләм ди, ләкин балалары юк ди, көтәбез бала ди. Бүген дә җәмәгать әҗәттән интегүчеләр дә бар, ышанычка ялгаучылар да бар. Иләнеп ничә ел яшәп баласызлар бүген дә бар, әс түгел алар. Шулай бит, шуңа күрә бу әйберләр бүген безгә кирәк. Моны тарих дип кенә утырмыйк. Шуннан соң әйтә: нәрсә эшләргә? Дуга кылалы ди, безгә изге бала сорады. Хасанул Басри әйтә: истигъфар кыл ди. Кыл истигъфар ди, сора Аллаһтан гафу үтен ди. Шуннан соң дүртенче кеше килә. Дүртенче кеше килә. Нәрсә ди? Минем бакчам бар иде ди. Бакчамдан елга ага иде ди, елгасы корыды, бакчам кипте ди. Дуга кыл, нәрсә эшләргә ди? Истигъфар кыл ди. Дүрт кеше килә. Дүрт сорау белән бөтенесенә бер җавап: истигъфар әйт, астагфируллаһ әйт ди. Шуннан соң бер шәкерт әйтә: эй остаз ди, ничә кеше килде ди? Сораулары төрле, җавап бер булды ди. Моның хикмәте нәрсәдә? Кайдан алып әйттең син моны ди? Чөнки галим бит инде үз башыннан чыгарып әйтми. Шуннан соң ул әйтә: мин ди моны үз башымнан әйтмәдем ди. Бу бит Нух сүрәсендә ди. Менә шушы 10-нчы укып карагыз, 10, 11, 12 аятлар. Нух алейхиссалам әйтә:
فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Мин аларга айттым, Раббыгыздан истигъфар кылып сырагыз, ягъни гафу ит дип сырагыз. Иннаху кана гаффара. Аллах гафу итүче. Әгәр сезнең гынахларыгызны гафу итсә, юрсилис самаа алейкум мидрара, ул сезгә күктән мул итеп яңгырлар яудырачак. Беренче кешенең соравына җавап. Кырлыктан зарланган иде. Шулай бит. Давам итәбез. 11-нче аят, 12-нче аят. Ва юмдидкум би амвалин ва банин. Әгәр дә Аллах гынахларыгызны кичерсә, күктән яңгырлар яудырыр һәм сезгә мал-мөлкәттә һәм балалардан ныклык бирер ди. Мал-мөлкәттә һәм балалардан ныклык бирер ди. Икенче кешенең соравы, әҗәткә шумган, һәм өченче, өйләндем, гаиләм бар, ләкин балам юк дигәнгә. Өченче, һәм калды 4-нче. Ва ядж'ал лакум джаннат ва ядж'ал лакум анхара. Аятның ахырында Аллах нәрсә ди? Сезгә ул ди бирер бакчалар ди, һәм бакчалардан агызыр елгалар ди. Ягъни 4-нче кеше нәрсә ди? Бакчам аша елга үтә иде, кипте ди, бакчам кырылды, нишләргә ди? 4-нче кешенең соравына да җавап. Шуңа күрә җәмәгать бик күп бәладән котылабыз. Бик күп авырлыклардан, мәшәкатьләрдән имин булабыз, әгәр дә гынахларыбыз кимесә, шуңа күрә гынахларыбыз кимесен өчен Аллаһтан һәр даим сорарга кирәк. Хәтта бүген дә менә интернет дәресләрдә күрәбез, китапларда күрәбез, әйтик инде современный бүген гасырдаш безнең галимнәребезгә килгәч тә, мәсәлән, әйтәләр, без инде иптәшем белән 10 ел торабыз, безнең балабыз юк, нишләргә микән, берәр дуга өйрәтмисезме дигәч, алар әйтәләр, алыгыз диспе манда, кулдамы, әйдә, бисмилла, сана, астагфирулла, я Раббым гафу ит дип, менә шулай истигъфар кылыгыз, кемнеңдер эше бармый, кемнеңдер кибетендә сәүдәсе бармый, кемдер әҗәттән чыгалмый, кая, кемгә? Аллаһка килегез һәм истигъфар кылыгыз дип бүген дә шулай әйтәләр. Һәм җәмәгать менә бу кризис вакытындагы хәтта бәяләрнең артуы да, бәяләрнең сикерүе дә ислам күзлегеннән караганда ул безнең гынахлар сәбәпле. Ул безнең гынахлар сәбәпле, чөнки көннәрдән бер көнне бер галим янына киләләр. Ул күп килә, мәсәлән, Суфиян ас-Саури турында да килә, ул төрле галимнәрдән мондый кыссалар килә. Алар киләләр дә менә бәяләр арта, акчаның бәясе төшә дип бит, инфляция турында әйтәбез, шулай бит. Алар әйтә торган булганнар, нәрсә дип, тәүбәләрегез белән бәяләрне яңадан төшерегез дип әйтә торган булганнар. Ягъни тәүбә итеп гынахларыгызны киметсәгез, ул арткан, котырган бәяләр кире төшерләр ди. Шуңа күрә һәрбер нәрсә кайта безнең гынахыбызга. Һәм инде әлбәттә бик күп хадисләр, мөхтәрәм җәмәгать, бүген дәресебез инде бер ничә минутка шулай әз генә озынрак булыр, берничә тагын мәсьәлә калды. Шуннан да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисләре безне чакыра һәр даим истигъфар белән бәйләнергә. Ягъни һәр даим кемдер татарча үз сүзе белән я Раббым мине кичер дип, кемдер менә гади бер дисбе алып 99-лы дисбе шулай бер мәртәбә, 2 мәртәбә, хәтта мәсәлән булды шундый сахабалар, мәсәлән Икрим әйтә, Абу Хурайра ди, Пәйгамбәребезнең иң күп хадисләрен безгә риваят итүче ди, ул көненә 12 мең мәртәбә шулай тәсбих әйтә иде ди, мәсәлән, тәсбих әйтә иде ди. Кемдер мәсәлән истигъфар әйткән, 10 мәртәбә, 1000 мәртәбә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, ул әйберләрне эшләргә була. Юлда истигъфар әйтеп барырга була. Менә бу әйберләр безнең өчен дә кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Абу Дауд ибн Маҗа риваятларында килә, үзенең бер хадисендә әйткән, кем дигән үзенең тормышын истигъфар белән бәйләсә, ягъни истигъфар кылу аның тормышының бер мәҗбүри булган бер тормышының өлеше булса ди, өлешенә әйләнсә, көн сайын истигъфарда булса ди, Аллаһ аны ди һәр авырлыктан чыгу юлын ачар ди. Беренчесе, нинди генә тормышта авыр хәлләр булмасын, эштә, гаиләдә, Аллаһ ача. Каяндыр башына килмәгән җирдән ярдәмчесе дә килеп чыга, менә хадистансы да киләләр. Кем ди үзенең тормышын истигъфар белән бәйләсә ди, Аллаһ аңа һәр авырлыктан чыгу юлын ачар ди. Беренчесе, һәр кайгыдан җиңеллек бирер ди. Һәм аны ди ул көтмәгән җирдән ризыкландырыр ди. Ул менә теге урыслар әйтмешли, ни за что не думал, менә шушы кеше килеп, аңа ярдәм итер ди. Менә Аллаһ шул кешене җибәрә дә килеп ярдәм итә. Бу хадис Абу Дауд ибн Маҗа риваятларында килә. Икенче бер хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, Байһақи риваятында килә,
гамәл дәфтәрен кыямәт көнендә үзенең гамәл дәфтәрен фәрештәләр язып барган күреп сөенергә теләгән кеше ди, анда истигъфарларын арттырсын ди. Күбрәк истигъфарлары булсын ди. Һәм шул ук Хасанул Басриның сүзен генә китерәсем килә, минем үзем өчен бик шундый тәэсирле сүз булды. Истигъфарны күбәйтегез ди. Никадәр булдыра аласыз, күбәйтегез ди. Үйләрегездә истигъфар әйтегез ди. Табыннарыгыз артында истигъфар, ашарга утыргач та әйтегез ди истигъфарны ди. Барган юлларыгызда истигъфар әйтеп барыгыз ди. Базарларыгызда истигъфар әйтеп, базар кибеттә айырма юк, шулай бит. Утырган мәҗлес, ягъни мәҗлес була инде җыелма. Мәҗлесләрегездә дә истигъфарларыгызны күбәйтегез ди. Чөнки сез мәгъфиратның кашан иңәсен белмисез ди. Мәгъфират ул инде нәрсә? Гафу ителү. Прощение Аллаһы була, мәгъфират. Сез мәгъфиратның кашан иңүен белмисез ди. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе кайбер хадисләрдә килә 70 дип, кайбер хадисләрдә килә 90, 100 дип көненә истигъфар әйтә торган булган. Ягъни гынахлардан сакланган Аллаһы Тәгалә мәгъсум һәрбер пәйгамбәрне гынахтан имин кылды. Хәтта шундый пәйгамбәрбез дә көненә 70, 80, 90, 100 мәртәбә истигъфар кылып Аллаһтан гафу үтенә торган булган. Шуңа күрә без гынах хаталарга чумган бәндәләр көненә тәүлегенә ничә мәртәбә истигъфар кылабыз микән? Бу сорауны безгә үзебез бирергә кирәк. Һәм инде тагын бер мәсьәлә, әлхәмдүлилләh, бер-береңә дуа кылып булган кебек исламда, үзең өчен генә кылма, уң якта, сул якта, уң якта утырган туганнарың, дусларың өчен, исәннәр, мәрхүмнәр өчен дуа кыл. Шуның кебек истигъфар да ул бит инде дуаның бер өлеше. Истигъфар Аллаһтан гафу сорау, шулай бит. Шуңа күрә истигъфарны үзең өчен генә түгел, дусларың, кардәшләрең, туганнарың өчен дә кылырга була. Әтиәнең өчен дә. Һәм менә Табарани риваятында субханаллаһ шундый бик хикмәтле хадис килә. Бу хадисне безгә Губада ибн Самит дигән сахаба тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, кем ди? Мөмин һәм мөминәләр өчен истигъфар кылады, ягъни иманлы хатыннар, иманлы ирләр өчен истигъфар кылады. Я Раббым, минем гынахымны гына түгел, Раббым, аның гынахасын кечерсәң, әтиемнең, әниемнең, фәлән дустымның, төгән дустымның дип, менә шулай бер мөмин һәм бер мөминә өчен дуа кылады, истигъфар белән гафу ит дип, Аллаһ аңа һәр мөмин һәм мөминә өчен бер савап бирә ди. Карагыз, һәр бер кеше өчен сиңа савап языла, изгелек языла, фәрештә язып куя. Бу Табарани риваятында хадис. Менә хәзер күз алдыгызга китерегез. Күз алдыгызга китерегез. Кулларыгызны күтәреп дуа кылганда истигъфарга күчтегез. Я Раббым, мине гафу ит дип. Бер җөмлә эстисез. Бер генә җөмлә. Нәрсә дип? Я Раббым, бүген җир өстендә күпме иман иясе булса, шуларның барысының да гынахларын кечерсәң иде дисәң. Менә шу бер җөмлә. Бүген ничә миллион, ничә миллиард җир өстендә иман әһле яши, төрле җирләрдә, төрле илләрдә, яшьләр, урта буын, өлкән буын, айырма юк. Сиңа ул кирәкми. Аллаһ белә. Һәрберсе өчен бер савап языла. Миллион икән миллион, миллиард икән миллиард. Менә шулай иттереп, урында утырып, режим самоизоляцияда да бик күп савап җыярга була. Җөмләне икенче төрле төзесәк, әйдәгез тагын да күбрәк алу карыйга. Безгә миллиард кына җитми. Мәсәлән, атабыз Әдәмнән башлап бүгенге көнгә кадәр һәм бүген күпме иман иясе бу дөньяга килде. Бүген күпме яши. Раббым, бөтенесенең дә гынахасын кечерсәң дисәң, күз алдына да китереп бетерә алмаслык әҗр савап җыябыз. Шуңа күрә бу Аллаһның рәхмәте, Аллаһның рәхмәтеннән өлешне алырга кирәк. Һәм соңгысы җәмәгать, балалар үзләренең вафат булган әти-әниләре, әби-бабайлары өчен дә дуа кылганда иң мөһим әйбер, без моны айрым сөйләшәчәкбез әле. Алла бирсә безнең ата-ана хакы, әле туганлык хакы бар, әле гаилә хакы бар. Алар бөтенесе айрым булачак, чөнки алар бөтенесе дә ризыкны киңәйтә торган сәбәпләр, тормышның бәрәкәтен арттыра торган. Ләкин бүген бер генә хадис белән генә әйтеп китәм, искә алып, ата-аналар рухына дуа кылганда истигъфар кылу. Менә нәрсә дип сорага? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Аллаһ Тәгалә изге, хәерле бәндәнең ди җәннәттәге дәрәҗәсен күтәрер ди. Ягъни бер кеше, карагыз, җәннәткә кирде инде. Булды җәннәттә. Ләкин бер көнне фәрештәләр киләләр дә әйтәләр: "Юк, сиңа бу йорт түгел икән. Без моны сине моннан чыгарабыз." Кая чыгарасыз? Без сине тагын да өскә меңгерәбез.
Ул булай да риза. Ул булай да бу кадәрне өмет итмәде. Чөнки иҗмакта җәмәгать безнең кеше күзе күрмәгән, кеше колагы ишетмәгән, бер кемнең дә хыялына да кирип карамаган нигъмәтләр бар, шулай бит. Ләкин аңа әйтәләр, син ди тагын да зур дәрәҗәгә менәсең. Шуннан соң ул әйтә: "Я Раббым, ди, бу кадәр хөрмәт миңа ни сәбәпле?" ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Балаңның ди синең өчен кылган истигъфары сәбәпле." Димәк, аның баласы аның өчен истигъфар кыла. Ягъни: "Я Раббым, вафат булган әтиемнең, әниемнең, әбиемнең, бабамның гынах хаталарын кичерсәң иде, син бит гынахларны гафу итүче" дип, менә шулай сорый икән. Иншалла бу сәбәп була. Аның хатта җәннәткә кергәннән соң да дәрәҗәсе күтәрелүгә. Шуңа күрә Раббым Аллаһ кимчелек хаталарыбызны күреп, шулар өчен тәүбә кылып, Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим истигъфарларда яшәргә Раббым насыйп итсен. Әлбәттә, ярты сәгатьтә генә истигъфарны сөйләп чыгып булмый, ләкин мин инде куркам, тагын берничә дәрескә сузылырмын дип, шуңа күрә бу дәрестә инде әйдәгез истигъфар темасын төгәлләп торыйк иншалла. Раббым гынах хаталарыбызны кичерсен, гафу итсен. Раббым гафу итсен безнең тудырып үстергән әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның гынах хаталарын һәм һәрберебезгә дә инде Раббым киң ризык, бәрәкәтле тормышлар бирсә иде. Исән-имин булыйк, бергә булыйк. Иншалла киләсе дәресләребездә дә күрешеп, киләчәктә дә шулай гыйлемнәр алып, бер-беребезгә фақат изге дугалар гына кылышып яшәүләрне Раббым насыйп итсен. Исән-имин булыгыз. Ва саллиллаху аля набиина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмагин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.